Судка çakla bulgu teş kırıltay. Kırıltay ninde karar çıkarır. Onun işçiligine beye verir. Başka usullar etirler. Kim 5-6 tığına cümle yazabilse de cemaat. Kim kendi gazetke veresizme. Prezident aparatına veresizme. Yazıp veririz. Tosının işçiligi büyün gekinde aktual mi tügülme. Bizning devletçilikni tüzü kanuniga to'g'ri yozib qo'yilgan Россия Конституциясында. Если путинская власть с помощью прокуратуры все-таки признает экстремистской, кто будет отстаивать интересы татарских школ, татарского языка в школах, правильно? Вот. Поэтому мы поддерживаем вас, закрывать ни в коем случае нельзя. У нас враг один, это путинская преступная банда, Единая Россия, и продажные его функционеры номенклатурщики. Поэтому у нас есть... Президент Татарстана уже давно не отражает интересов своих граждан, является не президентом Татарстана, а марионеткой в руках Путина. Менә шушы суд карарларын bütün менә милли хәрәкәткә һөҗүмнәрне халыкара оешмаларга җибәрмичә без бер нәрсә дә монда эшләтмәячәкбез. Мөмкинчелек булса корылтай үткәрергә кирәк. Без күрсәтергә тиешбез. Татар иҗтимагый үзәге ул бер-ике генә кеше түгел, ул татар халкын яклаган кеше. Һәм әлбәттә без күбрәк җәмәгатьчелек эшендә дә СМИлар аша да таратырга тиешбез. Татар иҗтимагый үзәге менә 30 ел буе нәрсә өчен көрәште. Нинди безнең җиңүләр булды, то есть без үзебезнең идеология белән күбрәк кешене таныштырырга тиеш. Һәм шул вакытта таныштырганда күрсәтергә тиешбез. Без менә демократияны якладык, без кеше хукуклары өчен көрәштек, менә без шуның өчен безне ябалар. Татар иҗтимагый үзәген конгресс алыштыра аламы, татар конгресс? Тулысынча әлбәттә алыштыра алмый, чөнки татар конгрессы ул урталай дәүләт оешмасы, а татар иҗтимагый үзәге ул җәмәгатьчелек оешмасы дип әйтәйек. Бәйсез оешма. 13 февральдә Кылтай булачак.